Хайырлы көннәр барчагызга да. Бик зур рәхмәт сабыр иткәнегез өчен һәм аның каравы Сәйдәшкә иркенләбрәк сүзләргә мөмкинлек булды. Чөнки Сәйдәшнең сүзе бик күп һәм бик мөһим. Минем сүзем кыскарак һәм азрак. Ни гаҗәп булса да һәм минем шуңлакта менә шулай туры килүе бик тә уңай, чөнки миндә өлешчә Сәйдәшләр башкара торган эшләргә бәйле рәвештә bir-iki söz etmek istedim. Yani min nöroşilterler ülkesinde birinci eşlemim. Nöroşilterlerden kaçak faydalanam. Kayberlerinden bik sirak kına şırakta. Ama lakin şunakta anlaşıla ki yaşakta faydalansak bular idi. Çünkü buna aytып kettiler min tutar kitabı yurtu müdiri. Şulay Kazan Federal Üniversitetinde dinler öğrenүү kafedraсында okutuşu. Ham tağın әлі бірнеше матбугат чарасында язучы, ham башкалар тәрҗемәче, ham текст белән бик күп эшләүче, ягъни мәсәлән. Ham теге иртә башланган текст укулардан кичләрен шулай текст уку белән тәмамлана, көн текст язу белән текстны уку, төзәтү, кайчак үземне гап-гади бер корректор сымак хистәм, чөнки җитәкче директор булгач, миңа бик күп туры килә үземнең Беренче студентларның текстларын карарга һәм шакатырга никадәр хаталы язып була икән дип, хаталы мәгънәсез яки шул вакытта хезмәткәрләр мәсәлән теге кайчак карыйсың, кеше никадәр гыйлемле булса да барыбер хәреф хатасыдыр һәм башкасы җибәрмичә калмый. Күп уйлаган очракта күп язасың һәм күп хата җибәрәсең. Күп сөйләгәндә күп хата җибәрәсең, шулай ук хаталы ясарга теләмәсәгез, азрак сөйләшегез, азрак языгыз дип әйтергә булыр иде. Һәм аңлашыла ки без хәзер нейрошилтерләр тарафыннан да тудырыла торган текстлар заманында яшибез. Һәм безнең кайбер вузларда менә нейрошилтерләр тудырган һәм камиллеккә якын аярга сәләтле булган текстларны курс эшләре рәвешендә, дипломнар рәвешендә кабул итәргә бәлки кирәктер дигән фикер бар. Ягъни әгәр дә сез үзегезнең рефератыгызны, докладыгызны, курс өчен диплом эшегезне нейрошилтер ашагына язырсагыз, бәлки укытучылар күрми калар, сизми калалар һәм кабул итәрләр дигән фикер бар. Узган ел, яшмасам, безнең кафедрада bir-iki студент шулай нейрошилтер аша уздырган текстларын курс эше буларак тәкъдим иткәннәр иде. Әлбәттә, аларны без шунда карамзарак китердек, чөнки андый текстларның җүнле текст булмаганлыгы шунда аңлашыла. Әлегә шулай. Бәлки аларга кирәктер Сәйдәш белән киңәшләшергә һәм менә нейрошилтергә дөресрәк, камилрәк сорау бирергә һәм ул очракта текстлары камилрәк була алыр. Әмма бәхеткә без бик шундый тар даирә белән эш итәбез. Кафедрада у нас бармы, ләкин менә минем һөнәри эшчәнлегем ул бәйле татар әдәбияты тарихы белән һәм бәхетебезгә нейрошилтерләр татар әдәбияты тарихын бик начар белә, татар телен бик начар белә, әдәбиятны начар белә. Шуңа күрә безнең өлкәдә текстны алдаштыргалаштыргалап язу шактый катлаулы. Әлегә. Әмма бар безнең шундый әфәнделәр, туташлар ва ханымнар, алар үзләренең бик күп көчләрен түгәләр. Нейрошилтерләр дә менә шул ук Google-да, Яндекс-та калганнар да татар телен өйрәнсеннәр өчен. Татар телен безнең бит инде шушы акыллы машиналар яхшырак белсен өчен кирәк, нәрсә кирәк? Алар бит инде укыйлар, өйрәнәләр, өйрәнсеннәр өчен аларга кирәк шушы өйрәнерлек текстлар. Текст булырга мөмкин язмаша, текст булырга мөмкин аудио рәвешендә, видео рәвешендә, әмма шуларны анализларга кирәк. Анализламыйча ул өйрәнә алмыйча бит Сәйдәш әфәнде. Сәйдәш әфәнде диде. Әгәр дә безнең ул текстлар икән интернетта, яки аларның базаларында интернетның ачык итеп булмыйча, димәк, алар өйрәнә алмаячаклар. Шуңа күрә безнең тәрҗемәчеләрдә, онлайн тәрҗемәчеләрдә торган хаталар, мәзәклекләр, алар нәкъ менә шушы татар теленең төрле контекстта төрлечә куллана алуын игътибарга алмаганга күрә килеп чыга. Чөнки без беләбез, без бер үк җөмләне, бер үк сүзне татар телендә төрлечә әйтә алабыз, төрлечә аңлата алабыз һәм безнең сөйләмдә, язма текстта, шул мәсәлән теге WhatsApp'та, Telegram'da хат алышканда яза торган безнең җөмләләр татар телендә, алар инде әдәби юк түгел бит. Без аларны үзебезнең җирлеккә, гаиләдәге сөйләшү стиленә бәйле рәвештә үзгәртергә мөмкин без, анда инде башка фразалар торырга мөмкин без. Актанашта кайсыган кешедән сорасаң да, теге хәлен сорасаң, әйтәчәк, менә хәл ничек сорыйбыз без актанашта. Сорыйбыз, нишләп ятасың дип мәсәлән, һәм ул бит инде гаҗәп теге кеше йөрик тора мәсәлән, һәм сеннән сорыйсың, нишләп ятасың дип.
кеше син яңа йөгереп килергә мөмкин, син сорыйсың нишләп ятасың дип. Менә мондый үзенчәлекләр һәрбер төбәктә, һәрбер кешенең сөйләмендә бар. Аларны әлбәттә исәпкә алу авыр. Һәм башка бик күп моментлар бар. Чөнки татар теле дигәч тә без өйрәнгән татар теле ул нәрсә? Ул әдәбият теле, ул театр теле, ул сәнгать теле. Әмма татар теле ул шул вакытта фән теле, ул IT теле, сәясәт теле һәм башка бик күп даирәләрдә кулланыла ала торган тел. Ләкин без менә күрәбез интернетта мәсәлән татар теленең башка функциональ даирәләренә караган текстлар күп түгел. Мәсәлән, татарча фәнни текстлар. Кемнәр татар телендә белем алган, математик юнәлешендә, физика юнәлешендә алар бу фәннәр буенча терминологияны белә. Ләкин күбез бит физика, математика, астрономияны татарча укымаган, русча укыган. Һәм шуңа күрә безгә инде ул тоела бер сәер хәл булып, менә татарча ничек астрономия булсын, физика булсын, анда философия булсын. Чынлыкта бу өлкәләрдә язылган текстлар бар, алар әйтмәс идем теге чиксез күп дип, бик күп дип әйтмәс идем, әмма алар бар. Һәм аларның күбесе интернетта юк булганнарының да. Димәк, менә шушы безнең машиналар һәм башкалар өйрәнсеннәр өчен, татар телендә мәсәлән физика турында сөйли алсыннар өчен, яки татар телендә философия турында сөйли алсыннар өчен, фәлсәфә турында, шәкли фәһем турында да барыбер фәлсәфә карарга кирәк. Димәк, без шушы темаларга текстлар корпусын булдырырга тиешбез. Менә бу өлкәдә безнең чынлыкта инде 120 еллап эш бара. Чөнки Тукайлар заманында шушындыйрак аудиториялар җыеп, яшьләр минералогия буенча, физика буенча лекциялар укыганнар татар яшьләре бер-берсенә. Яки татар балаларына мәктәптә укырак, мәдрәсәдә уку кызыклы булсын өчен бастырганнар фокуслар җыентыкларын татар телендә, иске имлада, иске хәрефләр белән, ләкин татар телендә язганнар. Совет чорында бик күп язганнар, хәзер дә язучылар бар, әмма менә бу өлкәдә эш күбрәк ул волонтерлар эше. Һәм бар шундый төшенчә, интеллектуаль волонтерлык, сез волонтер дигән сүзне нәрсә икәнен беләсез, күбегез волонтер булып катнашасыздыр төрле чараларда. Бәлки сізні катнаштыралардыр волонтер булып чараларда, андый хәлләрдә булырга мөмкин. Әмма бар волонтерлыкның аерым бер өлкәсе интеллектуаль волонтерлык, ягъни акылыңны, башыңны яхшы эшкә юнәлтү. Гадәттә волонтерлар теге флаг күтәреп йөрүчеләр анда, куллары белән, аяклары белән эшләүчеләр. Андый кешеләр бик кирәк, алардан башка тормыш бара алмый, бигрәк тә хәзер. Һәм интеллектуаль волонтерлык та Россиядә бик нык яшәп үсеп килә, татар дөньясында бигрәк тә. Чөнки мәсәлән, Forva дигән бар онлайн сүзлек, анда сүзләрне укырга мөмкин, табырга мөмкин һәм яңгырашын ишетергә мөмкин. Менә бу онлайн сүзлектә татар теле иң тулы корпуска ия. Һәм ул шул сүзлекне ясаучылар, алар барса волонтерлар. Алар берсе дә беркемнән дә бер тиен дә акча алмыйлар, хезмәт хакы алмыйлар. Алар үз вакытларында шушы сүзлекне топайталар. Татар сүзләрен, мәсәлән, анда язырга мөмкин төрле төбәктәге яңгырашын, мәсәлән, бер үк сүзне Актаныш кешесе ничек әйтә, Себер кешесе ничек әйтә, тегесе монысы. Һәм шушы форма нигезендә шулай ук нейрочетләр ясап өйрәнә ала. Яисә татар Википедиясы. Татар Википедиясы шулкадәр куркыныч әйбер ки, аның аркасында без инде Google-ның нинди хаталар ясаганын күрә алабыз. Мәсәлән, әгәр дә сез язсагыз Google-да Кәрим Тинчурин театры дип язып карагыз бу вакытыгызда, кемгә кызык түгел теге телефондан чыгарсагыз була. Һәм анда килеп чыгачак сезнең шундый җавап, Кәрим Тинчурин театры нәрсә дигәч, Google язачак татарча Кәрим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драм һәм анда нәрсә комит театры дип. Ягъни сез дәреслектә китапта укып белгән театр дигән сүз юк, анда язачаклар театр дип. Комит диячәкләр, комедия түгел. Драм диячәкләр. Ни өчен шулай? Чөнки кайчандыр бер 5 ел элек микән, 3 ел элек микән бер абзый татар Википедиясында Тинчурин театрының исемен шулай дип язып куйган, анда һәркем кергәзә ала. Һәм Google аны истә калдырган, һәм Google-ны кирегә өйрәтү бик авыр. Менә андый хәлләр бар, һәм күзәтәсезме, Google рәсми рәвештә татар телендә театр дигән сүзнең бар дип әйтә хәзерге вакытта. Сез аны инкар итә алмыйсыз. Менә шушы ул өйрәнсен өчен кемдер язган Википедияда. Татар Википедиясы тулысынча волонтерлар тарафыннан башкарыла торган проект, ягъни акылларын милләткә багышлый торган, милләткә, телгә
күп нәрсәгә багышлый, ләкин шушы эшкә багышлаган кешеләрнең проект дисәк тә була. Һәм кайберләрегез бәлки аны катнашадыр, чөнки Википедиясында шулай бик күп конкурслар үткәрелә һәм кызыклы эшләр алып барыла. Шул бар. Безнең Гыйлем дигән проект бар иде. Ул бар һаманда 2015-14 елда оешкан проект һәм аның кысаларына бик шулай текстларны тәрҗемә итте волонтерлар. Harry Potter'ны татар теленә тәрҗемә итү проекты ул шулай ук тулысынча волонтерлар проекты. Хәзерге вакытта Джо турында комиксларны комикс дип аталама, манга дип аталама Джоны тәрҗемә ителәр татар теленә. Мәсәлән, ул шулай ук тулысынча волонтерлар башкара һәм аны башлап җибәргән кеше ул әле татар телен өйрәнгән, татарча башта белмәгән кеше гомумән. Һәм башка шундый бик күп проектлар бар. Фильмнарны тәрҗемә итү буенча, чөнки мәсәлән, Кунг-фу Панданы татар телендә карап буламы? Була. Аны дәүләт тәрҗемә иткәнме? Дәүләт тәрҗемә итмәгән. Грант хисабын тәрҗемә иткәннәрме? Юк. Ул бары тик Кунг-фу Панданы сөйгән һәм татар телен яраткан кешеләр эшләгән тәрҗемә. Һәм ул бик сыйфатлы тәрҗемә. Чөнки ТНВ тәрҗемә иткәндә бер төрле килеп чыга, кеше тәрҗемә иткәндә башкача килеп чыга. Кайчак ТНВ яхшырак эшли, кайчак гади кешеләр яхшырак эшлиләр, төрлечә килеп булырга мөмкин. Әмма иң мөһиме нәрсә? Сез гади кешеләр, без гади кешеләр үзебезнең акыл көчебезне кулланып, чынлыкта телдә халыкның фикер сөрешендә революция ясый алабыз. Мәсәлән, шул ук Harry Potter'ны тәрҗемә итү. Ул Harry Potter'ның тәрҗемәсе, без ясаган тәрҗемә, ул бик сыйфатсыз, начар тәрҗемә минем фикеремчә. Һәм безнең ул тәрҗемәне үзгәртү, камилләштерү эше бара даим рәвештә. Ләкин аны тәрҗемә итү безгә нинди мөмкинлек бирде? Иркенләп теге яки бу әсәрне татарча яңгыратып булмый, тәрҗемә итеп булмый, тәрҗемә итсәң шулай килеп чыга, болай килеп чыга дигән кешеләргә менә дигән җавап. Бар тәрҗемә итеп була. Аның өчен шамадан тыш сүз кирәк түгел, акылны шашырга кирәк түгел, тасында эшлисең. Һәм күп очракта сез үзегезгә кызыклы булган дөньяны татар теленә ирекле рәвештә тәрҗемә итә аласыз. Һәм әгәр дә кайчак сорау туа икән, менә миңа татарча укырга әйбер җитми дип. Карарга әйбер җитми, укырга әйбер җитми, татар телендәге контент, эчтәлек текстлар, фильмнар, анда бөтен шушы мәдәни продуктлар, алар аз яки сыйфатсыз дип әйтәсез икән, сез үзегезнекен булдыра аласыз, һәм сезне беркем тыя алмый, һәм сез теләсә кайсы әсәрне тәрҗемә итә аласыз, татарчага аудара аласыз. Кемдер Counter-Strike тәрҗемә итә, кемгәдер уеннар кирәк түгел, аларга кирәк Telegram-ның татар телендә булуы, алар Telegram-ның татар теленә тәрҗемә итә. ВКонтакте интерфейс татар телендә бар. Һәм башкалар. Һәм анда бер мөһим момент. Буларның барысында киләчәктә бәлки бу онлайн тәрҗемәчеләр, машина тәрҗемәчеләре эшли алыр. Бәлки киләчәктә без укый ала торган текстларны, әдәби текстларны, әдәби әсәрләрне шул исәптән нейрочелтәр ясый алыр дигән фикер бар. Мин бу фикер белән беркайчан да килешмәячәкмен нәрсә өчен. Аңлашыла ки, шундый принцип бар. Тудырылган, ясалган әйбер үзенең иҗатчысына карата һәр вакыт икенчел урында. Без уйлап табабыз нейрочелтәрне, шуңа күрә нейрочелтәр тудырган әйбер барыбер без тудырган караганда асылда сәнгать күзлегеннән караганда түбәнрәк дәрәҗәдә булачак. Һәм сезнең менә хәзер татар телендә нинди дә булса камил текстны тудыра алуыгыз ул бик тә кадерле нәрсә. Чөнки елдан ел чынлыкта татарча дөрес җөмлә төзи алучылар саны кими. Чөнки безнең фикерләү рәвеше рус теленә күчеп бара. Без татарча сөйләшсәк тә күбебез еш кына рус телендәге грамматик категориялар белән сөйләшәбез. Һәм нәтиҗәдә безнең татарча шундый фикер әйтү мөмкинлеге кими бара халыкта. Шундый күренеш бар. Һәм әгәр дә хәзер сез татарча җөмлә төзи беләсез икән, һәм ул гына түгел әле, әгәр татар телендә сез шигырь яза аласыз икән, чәчмә әсәр яза аласыз икән, татар телендә образлы, сурәтле фикерли аласыз икән, димәк, сез бик кыйммәтле, бик кадерле кешеләр. Сез тудыра торган һәрбер җөмлә, ВКонтакте манда, кайтанда кыймага языгыз татарча текст. Сез тудырган текст ул бик тә кадерле, кыйммәтле. Чөнки 20-30 елдан соң ул текстны яза алучы кеше булмаска мөмкин. Һәм менә безнең хәзер бар бик күп мөмкинлекләр татарча матур текстлар язарга өйрәнергә теләүчеләр өчен. Ягъни, мәсәлән, бар безнең иҗат лабораториялары Казанда, сез беләсез, Идел журналы һәм Татарстан китап нәшриятының яңа исем исемле
иҗат лабораториясе бар. Бар безнең татар китабы йортының әдәби мәктәбе Шәриф Камал исемендәге, бар безнең башка әдәби конкурслар, иҗат лабораториялары, кыскасы, сез килегез генә, җөмлә языгыз гына, сезнең янга сезне өйрәтергә теләүчеләр күпләп җыелачаклар. Чөнки сез хәзер урысча әйткәндә штучный товар. Сез сирәк, сез аз. Һәм инде әгәр дә сезне чынлап та нейрочелтәрләр тудыра торган, теге шундый ясалма өчен булмаган, ысын булмаган әйберләр генә түгел, дөньяда эз калдыра торган камил, матур әсәрләр дә язырга теләгегез бар икән, без сезне һәрвакыт көтәбез безнең йортыбызда, Татар китабы йортында, Казанның үзәгендә, Островский урамы 5нче йорт. Анда әгәр дә сезгә кызык икән, беренчедән татар теле, икенчедән әдәбияты, иҗат, һәм сезгә кирәк икән ышанычлы җылы урын, һәрвакыт сезне шунда көтәбез. Чөнки анда иҗат кешеләре өчен рәхәт мөхит тудырылган. 73 ел буена эшли торган оешма ул, һәм анда без сезне көтәбез, китапның, әдәбиятның, татар телле дөньяның киләчәге булган кешеләрне. Игътибар өчен бик зур рәхмәт.